Төшәрискә бәлки җәйге бу әкияти хисләр. Беләле рәхәт чакларың шактый. Иң биек ноктасы ләззәтнең ул син һәм җәй вакыты. Тап бәхетеңне, күңелдә бар ул тап бәхетеңне. Әйтерсең давыл тап бәхетеңне, сине илтә юл тап бәхетеңне. Бар ул тап бәхетеңне, син тап бәхетеңне. Күңелеңдә бар ул бары тап бәхетеңне, син тап бәхетеңне. Күңелеңдә бар ул тап, син тап. Күңелеңдә бар ул бары тап, син тап. Күңелеңдә бар ул җанга бар да шундый монда якын. Йөрәгемне әйтерсең лә өтеп алды ялкын. Безнең җәй башланды әле генә. Тик никтер бу көннәрне хәзер үк сагынам өзелеп. Күңелдә бар ул әйтерсең давыл, сине илтә юл. Бар ул тап бәхетеңне, тап бәхетеңне, син тап бәхетеңне. Күңелеңдә бар ул бары тап бәхетеңне, син тап бәхетеңне. Күңелеңдә бар ул тап, син тап. Күңелеңдә бар ул бары тап, син тап. Күңелеңдә бар ул тап бәхетеңне, күңелдә бар ул тап бәхетеңне. Әйтерсең давыл тап бәхетеңне, сине илтә юл тап бәхетеңне. Бар ул